бүтін киген киімні шунда жуайды. И шуны 2-15 литрлы шелекке тутырып, әзірләп қалдыра, иртә белән мин шайқырға су буена төшеп китәйдем. Безнең шиш мәйданда улак. Берсендә пилтер кадымда еле сыйдырдым, сыймый әле ул бит яхшылап бармагач сыймый да. Шулай кире кайттым да, алып иснәде генә, яңадан төшереп җибәрде. Эй җылыйм, эй шайкый, менә шуннан бирле булай диде. Менә кирне юы берни, иң әйбәт кирнең чиста пак булуын теләсәң, әйбәт итеп шайкарга кирәк, кызым. Хей матур итеп иләргә кирәк дип. Без башта торгач юына идек. Гамажлар киябез, майкалар киябез. Аннары гына утырып ашыйбыз, жуынабыз башта, утырып ашыйбыз. Аннары гына мәктәпкә китәсе формаларны киенеп чыгып китәйдек. Ул буялмасын дип ниткәндер инде, тамызмасыннар, буялмасыннар дигәндер инде. Берсендә шулай 3нче класста бугай ашаганмын, ичкәнмен дә инде. Теге гамажны кигәнмен, майка белән киенгәнмен дә китеп барганмын. Хәзер онытып, хәзер классқа кіріп отырдым, бүтінісі келелер. Мен әлі ойламайм да. Ол вақытта бит майкалар азыр, қызлар майкасы. Теге жеңілі келіп отырдым, партаға келелер, қызлар малайлар қарасам мен майкадан. Шуның қадар менә итағатлы оқытушылар Роза апа инде бар Люция киініп қайт деп, қая керек келмәдім инде, ялдым, қайтып киттім да, мен Әлфия апа белән қойдылар. Абзалова белән күз алдына китерәсеңме? Ой, biz аның белән шыгаллыга Нижнекамскига алып киттеләр, безне чыгып киттек. Үзе белән бер биюче кыз бар иде, аны алмады, үзе белән мине алды. Син минем Зөлфиямә ашаган дип, кичкенә кызына ашаган дип, үзе белән йөртте ул мине.